Татар блогерлары сыйфатлы контент үшін көрәш алып бара. Үз һөнәрен социаль шелтәрләрдә күрсәтергә теләүче актив интернетчыларны блогер татар бәйгесе көтә. Милли блогинг бүген ни хәлдә? Эфирда таянуны тастапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Безнең белән әле МТД бүген Пермь краеннан кунакта булачак Назым Галимов. Сезне сәламлибез һәм сезгә әле сорауны соңрак бирербез. Иңелек Данилдан сорап китәсе килә менә бу бәйге турында. Нинди бәйге бу? Ничегрәк туды идея? Моңа кадәр бит андай бәйгеләр юк иде әле блогерлар арасында. Исәнмесез, блогер татар дигән бәйге оештыру идеясы туды. Моның инде оештыручылары һәм гамәлгә куючылары Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе һәм аның җитәкчесе Ахметов Марат Кутыч һәм матбугат.ру порталы. Моны булай да оештырырга бөтен блогерлар арасында. Әмма дә ләкин без теге блогерлар бәйгесе дип кенә игълан итсәк, әлбәттә теге медиа шәхесләр күбрәк катнашып, алар җиңерләр иде. Шуңа күрә шундый бер кичкенә генә хәйлә дип тә буладыр инде моны. Безнең максат күпчелек халыкны җәлеп итү иде. Ничек җәлеп итәргә була? Алар татарча язсыннар, алып барсыннар өчен һөнәрләр аша керергә булдык. Шулай бит. Һәрбер кешенең һөнәре бар. Безнең анда гадәттә бер 8 сәгать вакытыбыз ким дигәндә эштә уза һәрберебезнең. Менә шушы юнәлештән кирип китеп, без шундый менә һөнәри блогерлар дип бәйге игълан иттек. Һәм безнең менә шартлар буенча 10 җиңүче булачак. Шуның 5-се булачак медиа шәхесләр дип әйтик инде. Бу кемнәр? Җырчылар, журналистлар, тамадалар, фотографлар һәм 5-се менә иҗади түгел һөнәрләр. Хәвескәрләр дип әйтик инде бу чакта. Без аны шартлы рәвештә эшче һөнәрләр дип әйтик инде. Медиа өлкәсендәге булмаган һөнәрләр 5 кеше. Һәм менә шушы 10 җиңүчегә 20,000 мең сум бүләк көтә. Һөнәрчеләр дип әйтү бу чакта бәлки дөрестер дә, чөнки шул ук блогерлар артыннан күзәтсәң, һәрберсе ниндер һөнәрне алга сөрә. Мәсәлән, шул ук тракторчы Василийны белмәгән кеше юктыр инде ул татар кешеләре арасында. Шуңа күрә менә без инде блогерларны җыеп узган елда тапшыру ясаган идек. Илнас, син катнаштың анда. Менә бер урында тормый бит шул ук блогерлар эшчәнлеге дә. Нәрсә әйтә аласың? Менә ул вакыт аралыгыннан нәрсәләр үзгәрде икән? Менә ниндирәк үзгәрешләр? Хәзер без инде тапшырган берсендә TikTok мәсьәләсендә күтәргән идек. Менә тагын нәрсәләр үзгәрде бигрәк тә татар блогерлар арасында? Инде әйтеп үткәнеңчә, менә яңа платформа барлыкка килде. Инде безнең татар блогерларына үзен күрсәтергә, башка блогерларга үзен күрсәтергә TikTok дигән яңа платформа барлыкка килде. Бик сөенеп карап утырам. Анда дагы безнең бик күп татар контент ясаучылар, бик күп татар блогерлары дип әйтик. Һәм инде менә шул узган ел белән чагыштырсак, шәхсән минем өчен инде зур сөенеч ул без татар блогерларын ниндидер икенче дәрәҗәгә чыгара башладылар. Безне җитәкчеләр белән очрашуларга йөртә башладылар. Бик күп төрле конкурсларга үткәреп торалар. Нәкъ менә татар блогерларына кагылышлы булган. Шуңа күрә ул якта мин бик нык сөенәм. Һәм моның өчен инде барлык җитәкчеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Тискәре яклары да бар. Шул менә узган ел белән чагыштырып карасак, күп кенә блогерлар инде безнең проблема татар блогерлыгының ниндидер бер шиккә менеп җитәләр дә, мәсәлән, күпмедер бер язылучы җыялар да үзләренә һәм рус теленә күчә башлыйлар. Мин татар телендә аудитория бүтән җыя алмыйм дип. Менә шул ягы мине бик нык борчыйнды, кызганычка каршы. Бу төп мәсьәләләрнең берседер бәлки, чөнки алар нәкъ менә шундый максат белән килеп керәләр әлеге индустриягә дип әйтик. Чөнки нәкъ менә индустрия белән бәяләргә була хәзер блогерлыкны бу хакта әле соңрак сөйләшербез. Миләүшә, менә сез ниндирәк юнәлеш буенча эш алып барасыз? Ниндирәк контент сездә? Мин профессиям буенча биолог, кызганычка каршы профессиям буенча эшлим косметика сату кибетендә. Һәм шуңа үзем кулланган косметикага отзывлар язам. Биолог буларак мин чәч төзелешен, тән төзелешен бик яхшы беләм. Шуларга нигезләнеп блогымны ачып җибәрдем. Сезнең видеогыз да бар, әйдәгез әле тамашачылар белән бергәләп карап алыйк. Демәк, менә шундый кыска гына видео, ләкин шул ук вакытта хәзер бит инде кыскалыкта салдылар, шул ук видеоларда һәм контентта ничектер кыскара башлады һәм берничә секундта да менә барыбер ниндидер кысалар булырга тиештер, бигрәк тә татар блогерлары өчен. Вәгълә сез сизәсезме, менә татар блогерларының шикләре бар. Һәм мәсәлән шул ук рус блогерлары белән чагыштырганда безнең барыбер мөмкинлекләр бәлки күпмедер дәрәҗәдә торрак та дип санамыйсызмы?
Менә мин үзем, мәсәлән, YouTube'та блог алып барам, тормыш мизгелләре дип атала. Бір ел элек кенә миңа әйттеләр, татар контенты анда җыеп булмый, платформаны тудырып булмый, чөнки караулар булмый, чөнки YouTube системасының үзенең анда бар кагыйдәләре, татар блогерларына YouTube'ка керү мөмкин түгел дип әйттеләр. Һәм мин моңа ничектер үземнең җавабымны хәзер бирә алам. Әгәр дә инде кешенең теләге бар икән, яшьләрнең, журналистларның теләге бар икән, журналистларга да тулы канлы фильмнар эшләргә була, тапшырулар эшләргә була. Бүгенге көндә минем тормыш мизгелләре дип аталган шушы каналымда бер ел эчендә мин 28900 тупладым тамашачы, язылучы һәм алар арасында безнең милләт вәкилләре генә түгел, кыргызлар, башкортлар, үзбәкләр һәм Казахстаннан да язылалар. Минем анда ничек, әгәр дә инде синең тапшыруың бар икән, аста комментарий калдыра алалар һәм шуннан инде өйрәнәсең. Шуның хәтле күңелгә рәхәт булып китә. Татар телендә бара торган тапшыруларда юк, менә кыргыз телендә, казах телендә, башкорт телендә калдыргач, шуннан да менә безнең татар гырыф-гадәтләре белән башка республикаларда кызыксына дигәч, күңелгә тагын канатлар, иңгә канатлар үсеп чыга дигән. Димәк, комментарийларны башка телләрдә дә калдыралар дигән. Менә сез үзегез карый аласыз, бик күп калдыралар. Без әле Пермьгә да сүз бирик. Назим әфәнде, ялгышмасам, сез хәзердә эштә һәм нәкъ менә үзегезнең эшегез белән бәйле контент тудырасыз. Менә шуның турында сөйләп китсәгез иде, тамашача кызыклымы ул? Сез бары тик татар телендә генә алып барасызмы аны? Исәнмесез, тамашапкыр. Дөресен әйткәндә, бу контент тип блогер дип уйнап кына башлаган видеога истәлек кенә иттереп калдырасы килеп төшергән видеолар минем. Аннан соң кызык хәлләр үләгә башлаганнар, камерага пошулар, өтләр, яңадан. Аннан соң табигатны бик яратам. Мотор җирләрен төшерергә яратам. Таулар, ташлар, урманнар. Нигә килгәндә инде контент типтәге именно татар теле буенча, менә безнең Татарстанда гына яшәмиләр татар халкы. Пермь крайларында, Оренбург, Пенза өлкәләрендә бик күп инде менә. Подписчиклар арасында төрле өлкәләрдән татарча эндәшәләр, Башкириядан эндәшәләр, татарча комментарийлар язалар инде. Прямой эфирлар вакытында тоже күп кенә чиксезлекләрдән чыгалар. Үзегезгә ошыймы бу һөнәр? Менә моны алып бару, ирендермиме, әллә инде кирип киттегезме шул кадәр хәзер? Дөресен әйткәндә, ошамаса куймас идем. Шул. Икенчедән, ошол там видеолар төшерү бер, безопасность турында уйлау тоже икенче, потому что постоянно хәрәкәттә, юлда күп вакытта күп видеоларны төшергән, шундый мотор видеолар бар. Я фотосынып китә, я видео камера сынып китә. Шунлык белән куелмыйча каламына бик күп материаллар шундый. Һәм сезнең катнашыгызда видео язмада карап, үтик әле тамашачылар белән бергәлектә. Живой прибыл. Машина юкмы? Юк. Ну-ка. Посаки беребу. Назим әфәнде, әгәр дә җырыгызга өстәп әле биюдә кушсагыз, TikTokка да куярга мөмкин, һәм анда әле миллионлаган тамашачы да җыярга буладыр. Минур, сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез һәм ниндирәк контент урнаштырасыз үзегездә? Мин авыл тормышын чагылдырып барам. Теге мин аны Instagramны ачканда, ул блогер буларак шундый ни белән ният белән акча эшләү или башка ни белән түгел. Төшерә башладым, юктан гына төшерәсең, кешеләр өстәлә башлады. Мин әйтеп китәм, төп мәсьәлә минем подписчик җыюда түгел, сыйфат санга китерә ди.
Шуның өстендә эшләсәң, халык үзе тартыла, үзе языла. Авыл тормышын төшерә башладым, үземнең эшкә бәйләп, аны юморга бәйләп, табигатьне, аннан чыккан кешеләрен, аннары менә читтә яшәгән, күптән киткән авылдан 30-40 ел киткән авылдашлар яза башлады. Үзләренә мине кабул итүләрен сорый башладылар, авыл тормышын карап барырга һәм тәкъдимнәр күбрәк. Авыл тормышы дигәннән менә тапшыруда шулай ук Татар малай, барыгыз да белә инде аны Ринат Галиәхмәтовны. Ул да бит авыл тормышын алып бара иде, һәм ул беренчеләрдән булып башлады. Ул башлады ди, башкалар аннары тотынды. Тамашачыга ничектер туйдырмыймы бу? Һәм ниндидер яңалыклар эзлисеңдер бит инде барыбер. Яңалыклар демим, ул үзеннән үзе туа. Менә мин теге план куеп, менә бүген моны төшерим, моны ни дип түгел. Иртә белә торгач аркысы килә, минем шуның кебек. Бер көндә мин калмыйм. Авырыммы, кайда гына булсам да, көндә инсафсызга куям. Минем запасыда видеолар бар. Менә шул көнгә актуаль булган видеоларда төшерәм. Кемнәндер карап, кемдер кабатлап түгел, аның үз төрле авылны бит төрле яктан төшерергә була. Аны мактап була, аны начар яктан, теге эшсезлек дип, аны шулай ук сархушларын төшерергә була. Шулай ук ул сархушлардан да ниндидер кирәклеме әйбер алып аны халыкка күрсәтергә була. Мин бары тик теге позитив һәм кирәкле юмор белән чыгарам. Менә татарларга хас менә ниндидер сыйфатларны чагылдырасыңмы? Шулай ук бит инде барыбер әйткәнебезчә барысын да бирергә ярамый һәм тәнкыйть сүзләрдә еш яңгырарга мөмкин. Менә бу яктан ничек карыйсың? Чагылдырам, әлбәттә, менә спортсменнарга, көрәшчеләргә ни бирәм мин авылдан чыккан. Шул ук авылда эшләгән авыл маллар асрау кешенең хәзер бигрәк менә дәүләтләр менә программа алып асрый башладылар бит кешеләр. Баштарак кеше шитләшәдер я, хәзер берсенекен куйсаң, менә миндә дә бар бай бер дип, әле үпкәләү дә җиткерәләр. Ни куйдың, ни дигән начар түгел, киресенчә. Кеше свай кабул иткән икән, синең күңелсә, тагы да эшлисе авылыңны, районны күрсәтәсе, күтәрәсе килә. Әле әйтеп китәсем килә, минем бу эшне район башлыгы да күтәрде, аңа рәхмәт. Әгәр дә син район башлыклары да киресенчә күтәрә, теге бу эшең белән шөгыльләнмә, моны төшермә дип әйтми икән. Бу бит сиңа юл ачык дигән сүз. Эшләргә дә эшләргә. Тагын татар блогерларын кемнәр карый икән бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы. Без бүген блогерларны җыйдык әлеге студияга. Реклама кадәр инде кайберләрегезнең эшчәнлекләре белән дә танышкан идек. Айгөл, менә сез әйтеп өлгермәдегез. Сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез һәм шулай ук татар контентын булдыру идеясы ничек туды? Мин үземне блогер дип санамаучы блогер. Үземнең аккаунтымны татар телендә алып барам һәм бу көнгә шушындый аудитория җыермын дип бердә планлаштырмадым да. Ничә язылучыгыз бар бүген? Аудитория дигәндә әйтегез. 13600. Һәм берсе дәген ботлар түгел, конкурслар белән килгән кешеләр түгел, чыннар. Һәм минем аудиториямда күбрәк яшь кызлар. Мин бит инде бизәндерү белән шөгыльләнгәчтән күбрәк миңа килә кияүгә чыгасы кызлар, кияүгә чыккан кызлар. Һәм мин шулай яшьләрне татар теленә менә өндим дип тә әйтә алмыйм, но татар телендә дә булдырып була икәнен күрсәтәсем килде. Һәм сезнең иҗатыгыз белән дә танышып үтик инде, аннары дәвам иттерербез. Бу кыскача гына эпизод. Менә чыннан да монда сорау туа, Данил. Кемнәрне блогер дип атап була? Һәм кемнәр үзен бүген блогер дип? Менә ул бит инде һөнәр түгел, кәсеп түгел. Ул бер кайда теркәлмәгән, мәсәлән, монда инде хезмәт кенәгәсенә дә теркәлми, ул син блогер, мәсәлән, син фәлән язылучың бар дип. Менә ничек ачыкларга? Кайда шикләр бу? Син блогермы, юкмы дигән? Менә бу бәйгене башлаган вакытта да шундый шикләр булды. Беренчедән, блогер дигән сүздән күпләр курка. Менә сез әйттегез, мин үземне блогер санамаучы блогер дип. Менә блогерлар бәйгесендә катнашыгыз дип әйтәбез без. Кеше үзен мин блогер түгел дип уйлый. Блогер әле ул аңа үсәргә кирәк дип уйлый. Син даими рәвештә үзеңнең аккаунтыңны алып барсаң, сиңа ни кайта авазлар булса, син инде блогер. Безнең бар иде шундый нигезләмәдә кертү уе саннар буенча шикләргә. Менә мәсәлән, 10 меңнән җыелганнар гына. Аннары ахыр чиктә без аны кертмәскә булдык. Ни өчен дигәндә, менә кемнеңдер булырга мөмкин
1000 укучысы, әмма ул даими алып бараны, татарча әйтеп, матур итеп, үзенең һөнәре турында ул утырга мөмкин. Мәсәлән, 10 мең, 20 мең, 30 мең булган кешенең критерийларга бик туры килмәскә мөмкин. Менә сез әйттегез, татарча алып барам дип, органик рәвештә 13 мең кешесе җыелган. Ә бит менә мин карап барам еш кына Инстаграмда кызлар алып баралар. Чат иткән татар кызы инде. Бәлки ул татар районыннандыр, татарча укыган. Аның хәтта комментарийларына да иптәш кызлары татарча яза, әмма постлары инде менә берничә талмыйсың русча инде. Чөнки русча язсам күбрәк аудиторияга чыгырмын дигән шикелле бер стереотип бар. Менә бәйгенең шул исәптән максатларының берсе дә менә шушы кешеләрне бераз гына татарчага аудару. Аудару һәм даимилекне саклап килү. Менә Илназ да әйтеп китте бит әле, башта татарча мәсәлән алып баралар да, күпмедер вакыт җиткәч, инде язылучылар да арта башлагач, русчага күчмәс дип. Менә алар артыннан да күзәтергә кирәктер бәлки. Һәм менә бу юнәлешкә таба китмәү критерийларын да билгелисезме сез? Мин уйлыйм, менә Илназ әйткән сүзгә каршы килеп дип әйтмим инде. Татарда әле теге аудитория стаканы тулганчы, әле эшлисе дә эшлисе. Бәлки ул 500 меңгә, бәлки рус аудиториясына чыгым дигән уй булырга мөмкиндер. Әмма әле башта бер 500 мең кеше җыйгыз, татарчада 500 меңне җыерлык потенциал бар. Аннары инде уйларга була. Билетта танылган кешеләрдә хәзер сезгә дә сүз бирмен. Мин Нурның видеосын карамый калдык. Без шуңа күрә әйдәгез танышыйк әле аның җаты белән дә. Капитан, покори простор широт, мира даль деля на мили, жизни даль деля на вахты, держит курс согласно правилам пор. Море, море, мир бездонный, бедный шелест, вон прибрежный. Quyosh qizira, sof havoda, qizinib, rohatlanib, xotin pishanjiya. Шынжайгы авыл тормышы булды бу, чыннан да. Бар тик бер сорау туа, җирне татарча табып булмыймы? Менә авырмы шулай ук? Монда бит инде темага туры килердә, җирдә булырга тиеш әле. Була бу алдагыда төшелгән видео иде. Мин хәзер менә Данил әйткәнчә татар телендә генә эшлим. Мин дә бер-ике сүз белән генә русча куеп барам, чөнки рус милләтенә или татарча аңлап бетермәгән үзебезнең милләтләр дә сорыйлар, нәрсә турында иде ул дип. Шуңа күрә алар да кызыксынып карый икән, мин аны бер-ике сүз язам. Монда җыры туры килгәч, теге популяр җыр бит, шуңа күрә. Хәзер төп ни шул татар музыклар куярга тырышам. Гаилә ханым, менә YouTube'та бигрәк тә авыр дип сөйләшкән идек. Тамашачы җыю, аудитория җыю. Ләкин кайберәүләр шулай ук менә миллионлаган анда, мәсәлән, язышлары булса, көн саен анда күпмедер акча да килеп бара дип әйтәләр. Татар блогерлары YouTube'та булсын ул, Instagram'да ансаңлашыла акча эшләр. YouTube'та акча эшләргә сәләтлеме? Миңа калса, кешенең талантыннан тора. Менә мин 1 ел эчендә күпме генә караулар, минем анда 300 меңгә якын караулы сюжетларым, видеоларым бар. Ләкин миңа күпме генә тәкъдим итсәләр дә рекламалы сюжет куясыңмы дигәч, мин каршы килдем. Чөнки миңа үсеш кирәк иде. Мин тыңлаучыларым белән элемтә булдырып, аларның ихтыяҗларын өйрәнеп, алар тәкъдим иткән темаларны гына күрсәтеп килдем. Шуңа күрә мин һәр вакыт әйтәдерим, ахыр хәерле булсын дип. Эшлим, нигә син акча эшләмисең? Ахыр хәерле булсын. Һәм менә мин быел бәллүр каләмне дә алдым. Чөнки мин үзем профессионал журналист. Мин менә хәзер Данилны тыңлагач әйтәсем килә. Менә мин үзем дә профессиям буенча мин журналист. Һәм мин блогермы, журналистмы, әллә блогер журналистмы? Ничек мине танытырга? Мин әле ул хакта уйлыйм. Һәм минем әйтәсе фикерем бар, татар телле блогер булыргамы, урыс теллеме? Менә минем кайбер видеоларым бар, һәм минем тыңлаучыларым, хәтта Мәскәүдән дә яздылар урыслар. Пожалуйста, переведите на русский дип. Чөнки анда мин бик катгый фикердә, әгәр дә син үзеңне татар блогер итеп таныткансың икән, син үз кыблаңа туры калырга тиешсең. Менә мин беләм кайбер блогерларны үзләре урыс телендә, әмма татар акценты белән алып баручы блогерлар бар, исемен әйтмим, һәм аларга татарлар кушылды, чөнки мин аларны күрсәттем үземнең каналымда, һәм аңа татарлар кушылды. Ләкин ул
мөселман булсам да дип, үзе икенче төрле иттереп алып бара һәм татарча алып барыгыз дип язалар. Татарлар. Һәркемнең үз эшедер инде бу, әйе. Бәлки аларның максатлары башкадыр. Сезнең иҗатыгызны карап үтик әле, аннан дәвам иттерегез. Qonaqlarıma 5 barmaq pişirib başlatam olursa. 5 barmaq pişirib başladı jiyayım mən. Siz pişirge yaratasızmı? Allah'a şükür koldan gelen kısıga zorlanan yok. İn yaratkanıgız nindi rizik? Üzüm nese pişirem, bütünsünü yaratıp başlayayım mı? Nese açayım ki de şunu bütünsünü de pişirem. Siz bir tane kamputlar da yasıyorsunuz şulay mı? Bütünsünü de yapıyoruz. Şoka her pişirem, ipiga her pişirem mi? Bulaşak xatınıgız nindi sıfatlarga iya bulurga tiyiş deb o'ylaysiz? Bir yalqov kelib biletse Allah saqlasin qo'rqam. Qararga була һәм YouTube'ның үзенчәлеге монда әле озын видеоларда кертергә була, ярты сәгатьлек, 1 сәгатьлек. Илнас, менә син башка төрле платформаларында сынап карадым дидең. Татарлар арасында бу үсеш ничегрәк бара хәзер? Менә шул TikTok барлыкка килүгә, әле мин үземне әйтәм, TikTokка әле мин соңрак килеп кердем дип. Инде без кергәнче менә анда татар телендә баручы блогерлар бар иде, шулай ук бар иде шундый блогерлар, алар татар дөньясы, татар теле, татар милләте турында рус телендә алып баралар. Һәм инде аларның менә 50 мең, 100 мең шундый аудитория җыйган блогерлар бүгенге көндә бар. TikTokта ул якта менә Әлмәт майлары бар, алар биеп видео төшерәләр инде. Аларның анда уже 8 миллион подписчиклары бар теге. Монда уже минем уйлавымча Россия кешеләренә түгел, хәтта чит ил кешеләрдән карап утырадыр. Монда чөнки бернинди сүзләр әйтелми, аларның гел берәр хәрәкәт, движение кеше теге аңласа да аңламаса да хәрәкәтне биюне карый. Безгә инде менә нәкъ менә тел белән бәйле булгач, шәхсән, мәсәлән, минекин татар теле белән бәйле булгач, ул яктан карауларны җыярга әзгенә урагын, чөнки аңламаган кеше карамый бит инде аны. Аңлаган кеше генә менә шул үзебезнең татарлар гына карый. Ну TikTok миңа кайсы ягы белән эшли, ул син теләгән видеоларны гына менә сиңа күрсәтә, рекомендацияларда чыгара инде. Мәсәлән, мин татарлар хэштеги буенча бер эзләп карадым, һәм миңа шушы тематикага бәйле булган видеоларны гына чыгара. Аның алгоритмнары менә шул яктан эшли миңа TikTokның яңа платформалары. Һәм Назим әфәндегә дә тагын сүз бирик, Пермь краеннан турыдан-туры элемтәдә ул безнең белән. Назим әфәнде, менә сез әйттегез, ничектер кызыксыну буларак кына кирип киттем дип, ләкин киләчәген ничек күрәсез? Чөнки хәзер популяр булган күп кенә блогерлар, без инде татарларны аламбыз хәзер дөнья күләм булсымы, Россия күләмендәме? Алар да нәкъ менә кызыксынудан башлаганнар иде. Менә сез үзегезнең блогыгызны дип әйтик инде, бу очракта якты киләчәген күрәсезме? Караучылар булса, булыр инде ул. Видеолар, матур видеолар, матур яңадан кызык историялар эләктә, куярга тырышам. Аннары соң инде һаман да шул Алла берсә, исән-сау эшләп торсак, шул булдан булыр дип торам инде. Экран аша, лобовой аша чиктәбәдән юлдан чыгырмын инде. Һәм нинди нәкъсоннарга өметләнәсездер бәлки? Киләчәктә менә сез идеаль рәвештә дип әйтик инде үзегезнең аудиториягызны ничегрәк бәялисез? Прогнозлар әйтә алмыйм бер ниндәгән. Күпме бар шулай була инде, кемдә кызык шул карый. Монда әйтеп үттеләр менә алдагы иптәшләребезнең тоже акча өчен төшерелмәгән видеоны, акча эшләү ысулы түгел. Бу минем өчен бары тик истәлек булып, үзем өчен киләчәктә карау өчен куелган видеолар. Һәм хәзерге вакытта да сезнең эш алып барыла кебек, менә монда бу моментларында видеога төшерегез һәм һичшиксез үзегезнең блогыгызга куярга онытмагыз. Миләүшә, сез менә киләчәген ничек күрәсез? Шулай ук татар блогерлары, мәсәлән, башкалар белән бер рәттән акча эшләү, танылу һәм бәлки киңрәк аудиторияга чыгу турында сөйләшә аламы? Мин үзем подписчикларның саны артыннан кумыйм. Миңа иң мөһиме алар минем белән бер дулкында барсыннар, актив булсыннар, мине яратып карасыннар. Кешенең саны миңа бик мөһим түгел. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Данил, менә бу бәйге турында тагын бер кат әйләнеп кайтыйк инде, әйме? Ниндирәк этәреш булачак алга таба һәм татар блогингы үсешендә синеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга мөмкин? Таяну ноктасы шул, менә син әле генә Минур белән сөйләшкәндә татардан нинди сыйфат дигән бер сүз ышкындырдың дип әйтим инде. Менә бер сыйфаты бар татарның. Ул да булса ялчанлык һәм бераз гына теге тәвәккәл итмәү дигән кебегрәк. Менә әгәр дә безне карыйлар икән, бөтен Татарстан буенча һәм читтә Татарстаннан, менә үз һөнәрегезне уйлагыз әле. Менә сез шундый һөнәр иясе. Сез моңарчы блог алып бармаган. Тотыгыз да менә бүгеннән башлап менә ниндидер блог алып барыгыз. Блог дип атамагыз аны, үзегезне дә блогер дип атамагыз. Үзегезнең эшегезне күрсәтә башлагыз. Сезгә ул баналь әйбер шикелле тоелачак. Минем эш кемгә кызык инде дип әйтәчәксез. Әмма ул кызык.
Менә без карыйбыз, дальнобойщик абзыйны әйме, ну нәрсә инде, роль әйләндерә инде көннәр буе дип уйлыйбыз. Ә нинди кызыклы әйберләр төшерә, кешенең күзе күрсә. Шуңа күрә менә шу бәйгедә катнашыгыз, башлагыз, blogger.tatar дигән сайтыбыз безнең. Менә шунда бөтен шартлар язылган. Кирегез, укыгыз һәм рәхим итегез. Демәк, танылган блогерлар мисалында чыннан да яңа буын үсеп килә. Татар контентын булдыручылар иң беренче чиратта шуны онытмасын иде. Исәнлектә күрешергә язсын.